Tatarstan Milli Kitapxanasında Jadid Fest isimli şara uzdu. Әлеге kişinin үзенчәлекләре турында Şirat'tагы язмада. Milli Kitapxanada kişki şaralar şoqti uzdırıla. Şirat'tagı утырыш su temasına bağışlandı. Çünkü yılgada su kibu, balık юкка чыгу бүгінгі көндә иң актуаль проблема. Соңғы вакытта без күрәбез, суга игътибар зур арта. Чөнки су янында парклар хасил була, Манзара паркы мәсәлән, Урам паркы, мәсәлән, яңа бистәдә анда яңа биналар төзүгә ниятләнәләр инде. Һәм менә без алдык шундый зур темага бу кышларга фестивальне. Фестиваль өчен генә фестиваль түгел, концептуаль темалар сайлау. Шуңа күрә инде быел да Jadid Fest ул Казан шәһәрчеләре өчен һәм безне Питердан шулай ук яшьләр форумы оешмасы bir делегация итеп әлеге форумда, әлеге фестивальдә катнашырга килде. Рәмис Латыпов елгаларда суник кими дигән теманы күтәрергә булды. Шул уңайдан тамашачылар алдында чыгыш ясады, барлык сорауларга җавап бирде. Киләчәктә безне нәрсә көтә? Мәсәлән, мине шул борчый. Әгәр дә без мәсәлән 30 ел эчендә шул дәрәҗәдә бу су кимегән икән, тагын 30 елда нәрсә булыр? Без елгасыз калмабызмы соң инде? Мине шул проблема үземне шәхсән бик борчый. Китапханәдә шулай ук сабыйлар һәм балалар мәйданчыгы да оештырылган иде. Монда нәни дусларыбыз татар, рус һәм инглиз телендәге китаплар белән танышты. Кул эшләнмәләре дә ясады. Biz bugün Gabla Toqan əsərlərinə sonrası deyən əsərindən toraq ясыйбыз. Лекцияның темалары бик киң алынган. Сугыштан соңгы чорда су халәте, су нигъмәт һәм башкалар. Jadid Festның икенче көнендә су белән бәйле булган җыр-моң кичәсе уздырылды. Ләлә Зайнуллина, Динә Нәҗметдинова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.